hürmetli benim yaratkan Tuğan Tele telekanalının seri tüpülen topşırın tamaşaşıları. Vəqdə etkenimşə min topşırının avtırı hamalı barış sırası Xayrulina sizge ikinci bulegini topşırığa kiriştim. İsingizge düşen biz bugün Qozanda Expo zalında Tatar Jırı Festivali 26'da işleybiz. Konsertin ikinci ilişi başlandı. Demeginde topşırığın ikinci bölegi sizin ihtibarınızga. Көтәренке, яхшы булсын кәйфләрегез дип сезгә матур хисләремне җиткерәм. Hürmetli dostlar, bugün Tatar Jırı Festivali özünün yüzümleri bilen tamaşaçılarını kuvandırады. Мен sizge vəqdə etkəniyim indi. Sizin qarşınızda bizning legendamiz Aydar Galimov ham anның şiberlerden şiber sulu kızı Aygize. Hayırlı kişiler kutlayız sizni. Hayırlı kişiler. Hayırlı olsun. Şunap da sizin bugün duyet jırığız ol yüzüm tigi izюминка дип әйтәбез бит инде һәрбер проектның изюминкасы дип. Мен татарча әйтәм инде yüzümü әти кызы дуеты. Гомумән менә бу дуетның дөньяга туган мизгелен нинди вакыйгалар сезне этәрде шушы җырны башкаруга Айдар абый Айгизе кайсыгызны башлыйсыгыз килә? Бик кызыклы, без Айгизе белән уйлап кына йөри идек. Ул теге әйтәләр бит, нигә җиһанга ниндер теләк җибәрсәң, шул теләк тормышка аша дип. Без Айгизе кызым белән уйлап йөрибез. Без беренче авторга хәтта мөрәҗәгать иттек бит Айгизе белән. Ул авторлар кемдер вакыты булмады, кемдер теләге булмады. Һәм шул вакытта беренче көннән соң Гүзәлия безгә үзе чыкты. Үзе язды, үзе бер җыр җибәрде. Элвир Әхмәтова шигырына әти кызы дигән җырны махсус сезнең өчен яздык диде. Biz onu başta tınladık da, birinci tınlaganda bir jır bik көңілге кірмей. Yok, мен Айгизенің fikrin başta eşit tınladım. Ana özümнің fikrinde şulay yok eken көріп, şuna şatlandım. Hem janatта jırның başında ничек башланса, шулай devam ете. Yıl әйләнәсендә bu jır күп кенә радио порталларында, иң мөһиме бик күп кенә туйларда, Мин дә шуны әйтим дигән. Шараларда, юбилейларда әти белән кыз арасында булган мөнәсәбәтләргә ничектер матур ниндидер визәү булды кебек инде. Шуңа ул язмаларны, видео язмаларны безгә җибәреп тордылар Айгизе кызым белән. Менә ел әйләнәсендә очраклы түгел бу җырның татар җыры сәхнәсенә килеп керүе. Шуңа мин шатланам. Монда инде кызым белән булганга бер шатланам, икенчесе инде шушы җыр булганга. Чөнки ул җыр безнең генә тарих түгел бит. Ул җыр бик күп кызларның, әтиләрнең тарихлары, менә шул тарих, шул матур тарих дәвам итсен дип әйтмәкче булам. Айгизе, менә шушы җырны әтиең белән башкару, синең нидер әтиең белән күңелеңнең түрендә яшәгән хисләрне якынайттымы, җылылык өстәдеме? Якынайттым, ул бит минем яраткан әтием. Яраткан гына әтиең түгел, ул безнең яраткан Айдар Гани улы бит әле ул барыбызның да. Беренче тапкыр җырлаганда елап беттем сәхнәдә, шуңа. Хәтерлим кызым, беренче тапкыр без аны минем Мәскәү концертында җырладык. Анда Айгизенең яңа Мәскәүгә күчеп килгән чагы иде. Һәм минем концертта Айгизе килде. Без беренче тапкыр шунда чыктык Мәскәү сәхнәсендә. Шунда җырлаганда Айгизе җырлаганын күрдем. Шундый вакытта. Минем күңелемә монда инде теге камок gördüler бит, шулай булды. Менә шулай башланган җыр, шулай дәвам итә. 26-нчы сынын тотып торган Айдар Гани улы да нәкъ тырышлык аркасындадыр бу. Минем лаяклы бүләкләрем дип әйтәсезме ишегездән, Айдар Гани улы? Тырышмыйча беркем дә китереп бирмиләр инде. Бер җирдә дә, бер эштә дә. Шуңа күрә һәр җирдә үз урынында булырга кирәк. Һәр җирдә кулыңнан килгәнчә тырышырга кирәк. Hürmetli tamaşaçılar, залда отырган тамашачылар арасында biz Qozan шәһәрендәге Туган Теле телеканалының филиалының җитәкчесе, үзебезнең яраткан Миләүшә Рәфис кызын да очраттык. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, бәйрәм белән, җыр бәйрәме белән. Чынлап та җыр бәйрәме. Бүгенге җыр бәйрәменә нинди бәя бирәсез, Миләүшә Рәфис кызы? Бу инде татар халкының бергә җыела торган тусовкасы дисәк тә була, елдан-ел әйбәтләнә. Менә бу залда ул бөтенләй икенче төрле кабул ителә икән. Моңарчы пирамидада гына караган бар иде. Бөтен җырчыларны, татар халкын әлеге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Камил әфәнденең инде аның ел саен ниндидер үзенең яңа фикерләре, яңа идеялары күренә. Барысы да алга таба ташлай дәвам итсен, татар җыры яшәсен. Бер туктарып карадым, иркәләдең назладың, күзе нурларың алып килде миңа сыю назлар.
Hürmetli dostlar, benim yanaşamda 3 bik talantlы, сәләнтле, популяр җырчылар. Алина Каримова, Алия Карачурна-Тухватуллина һәм Эльмира Калимуллина. Ник алар эшесе басып торалар әле дип аптырап уйлаучыларга аңлатам. Бүгенге Татар җыры фестивале үзенең яңалыклары белән, ниндир матур номерлары белән аерылып торачак дип мин сезгә вәгъдә иткән идем инде. Кызлар бүген кызганча каршы безнең арабыздан кинәт китеп барган яраткан җырчыбыз Резида Шарафиеваның репертуарыннан җыр башкардылар. Кызлар, беренчедән хәерле кичләр. Резида Шарафиева репертуарындагы кайсы җырның кайсы куплетын кайсы кыз башкарырга кирәк икәнлеген оештыручылар ничектер мәсьәләсен чиштерәләрме? Сез үзегез сайладыгызмы, Эльмира? Мин үзем сайладым. Мин әйттем, мин бик яратам Ачуланма дигән җырын. Мин бу җыр белән бик күп конкурсларда катнашкан идем һәм беренче урыннар алган идем. Шуңа күрә менә бу җыр ул минем өчен бик мөһим һәм менә аны җырлап, мин аңа шундый дуга итеп тә ничектер багышлап җырладым. Сездәге талант, миңа калса шушы Татар җыры фестивале әйтергә кирәк, ул инде безнең арадан вакытсыз киткән җырчыларга урын бирә беренчедән һәм сезгә дә нинди мөмкинлекләр бирә. Бит шушы бөек җырчыларның җырларын сезгә дә шушы зур масштаблы проектта, шундый зур сәхнәдә башкару ул шулай ук сезнең өчен күңелле халәт дисәм дә инде бу урынны булырмы юкмы, ләкин яңа адым сезнең иҗатыгызда дип әйтергә кирәк. Татар җырына рәхмәт әйтәсем килә. Менә безнең легендар җырчыларыбыз, бакыйлыкка күчкән җырчыларыбызны онытмаганнары өчен, тамашачыларга кабаттан менә аларның җырларын яңгыратканнары өчен зур рәхмәт әйтәсем. Кашан ошай бергә җыелышып сөйләшергез әйбәт. Сезнең миңа калса бер-берегез арасындагы ниндир мөнәсәбәтләр дә якынайгандыр, шулай бит, Алия? Без сәхнәләрдә, төрле концертларда күрешәбез, ләкин сирәк. Бөтен концертларда күрешеп булмый бит ул. Менә нинди истәлекле чыгыш булды бу. Аллага шөкер, вакыйга дип әйтсәк тә була. Якынайдыгыз, тагы да дуслаштыгыз, кызлар, шулай бит. Общий теге күмәк шатлар да барырга килгәндер әле безнең. Сагыныштык. Әйе. Ярый, кызлар, мин инде сезгә һәрвакыт шулай чәчәк атып, һәммәгезгә үзегезнең иҗатыгызда балкып иҗат итүегезне теләп калам. Котлыйбыз кызларыбызны. Татар җыры 26, сине дә бәйрәмең белән. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Рөстәм Асадуллин һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова басып торалар. Күпләрегез инде сорыйдыр, ник алар бергә әле дип. Чөнки бүгенге Татар җыры фестиваленең бер йөземе. Әйе, ул инде көтелмәгән Асадуллин белән Мөхәммәтҗанованың дуэты. Хәерле кичләр, котлыйбыз сезнең уңышлы чыгышыгыз белән. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Шулай бик теге неожиданно булды ул безгә, прям көтелмәгән. Сәйдәнең мин инде беләм репертуарында, иҗат тормышында дуэт җырлар башкарганы булды, иратлар белән, егетләр белән дип әйтергә кирәк, Сәйдә? Әйе, дөрес хәтерлисез. Әмма дәлеке Рөстәм Асадуллин белән дуэт җырлармын дип берәр заман уйлаган идеңме, Сәйдә? Менә мин ул сорауны Рөстәм абыйга бирмәкче идем. Юк, мин беләсезме, мин Рөстәм абыйны бик яратам, аның иҗатын бик хөрмәт итәм, аның үзендә кеше буларак хөрмәт итәм. Аның белән бик җиңел эшләргә, шуңа күрә бу да җыр безгә бик җиңел бирелде эшләүдә. Әйе, миңа да мин менә бер ел элек кенә Сәйдә белән шулай итеп бергә җырлап бер сәхнәдә бастыруларым мин даже менә хыялымда да юк иде. Менә минем реально Сәйдә белән җырлыйсы килгән инде һәм минем хыялым ашты Сәйдә. Рәхмәт сиңа, яме. Бик зур рәхмәт. Оештыручыларның идеясы бик отышлы булган дип әйтәсем килә. Алар тәкъдим иткәндер бит инде, шулай бит? Оештыручылар тәкъдим иттеләр һәм мин белмим, мин тиз ризалаштым. Менә ризалаштым, ярар дидем, менә кемгә Сәйдәгә сразу. Так уж и быть, Сәйдә белән җырлар. Миңа калса Татар җыры фестиваленә аерым рәхмәт сүзләре әйтеп китергә кирәк. Менә ул артистларны чынлап та берләштерә, кемнәрнедер дуслаштыра. Менә шундый дуэтлар аркылы тагы да кемнәрнедер бер-берсе белән иҗат юллары белән ничектер шулай кавыштыра, якынлаштыра. Рәхмәт сиңа, Татар җыры фестивале. Татар җыры фестивале барлык оештыручыларга. Яратабыз сезне. Рөстәм Асадуллин, карагыз әле, ул матур костюм кигән. Сине бу костюмны инде мин күчкә кидем инде. Мин вообще яратмыйм мондый широкий чересчур костюмнар, но ярар иде думаю, бүген кием. Ну, сиңа килешә бит. Концертка кием икән мин аны вообще үземнең концертларыма. Ямы нормальный микән бу? Юк, син бит менә Уфага килгән концертында, Рөстәм. Син шундый җәй көне иратлар киеп йөрдер бит, җиңелчә генә тын ала торган тукымадан тегеләр җиңелчә генә бер костюм. Шундый да идең. Бу костюмда сиңа килешә, Рөстәм, килешә.
Бун башым я бик широкий теге, мин яратмыйм слишком широкий, чересчур узкий менә. Ну ладно, ярар инде. Может быть, еленрәк кирәктер, әйме. Барыбер дә замана таләп итә бит. Барыбер дә сәхнәдә шулай ук матур, элегант һәм солидный булырга кирәк. Әйе. Ну, барыбер иң мөһиме беренче очракта сиңа үзеңә җайлы, үзеңә рәхәт булырга тиеш. Ну, миңа мәсәлән генә рәхәт булмады инде. Ну, ярар инде. Ладно, может, еленрәк кирәктер. Менә рәхәт булу дисең дә, булдымы синең концертларың вакытында сиңа нык авыр булган мизгелләр? Аллаһка шөкер булмады. Барсы да җиңел генә һәр вакыт. Әйе, һәрвакыт җиңел. Чөнки мин үзем ничек телим шулай киенәм, үзем телим нәрсә җырлыйм, үзем нәрсә телим, сәхнәдә эшлим, миңа шуның өчен җиңел дә, мин авыр да түгел миңа, рәхәт кенә, им бүтән энергиямне шуңа күрә кешегә Тулаем рәвештә бүләк итә аласың. Әйе. Без инде Рөстәмне котлыйбыз һәм киләсе елларда да Татар җыры фестивалендә синең катнашуыңны һәм шушы сыннарны лаеклы рәвештә кулыңа алып горурланып басып торуларыңны теләп һәм көтеп калабыз. Рәхмәт, Розочка. Татар җыры 26 фестивалендә Иркә үзенең әле шундый шәп командасы белән чыгышын матур итеп бүләк итте. Үзең канәгатьме бүгенге чыгыштан, Иркә? Мин бер кайчанда тулысынча канәгать була алмыйм үземнең чыгышымда. Мин бик каты үземә тегене карыйм. Ничек әйтәләр әле? Тәнкыйть белән. Әйе, шуңа күрә менә мин вообще супер дип миңа калсам бер кайчанда әйтмәячәкмен. Һәр вакыт үзеннән каенда булса берәр нинди замечание табып үземне әле мин уйланып аршып ятачакмын. А так болай гомумән алганда мин бәхетле һәм мин гомумән канәгать килдем. Искиткеч костюмнар. Мөмкинме мин шушы урында сезнең шушы төркемегездәге, үзегездәге стильле костюмнарга игътибарны биреп китәсем килә. Менә Иркә, сер дип кенә әйтегез, менә шушы командага үзегезгә шушы стильне булдыру өчен ничә сум акча китте? Миннән бу сорауны бүген алдылар, һәм мин бу сорауга төгәл генә җавап бирә алмадым, чөнки минем эшем сәхнәдә тамашачыга җырларымны бүләк итү. Финанс яктан акча мәсьәләсен Айсылу решать итә, шуңа күрә бөтен сорауларны Айсылуга бирә аласыз. Айсылу инде кемнәдер белмәскә дә мөмкин. Айсылу инде ул безнең Иркәнең улы кызы. Яшь булуына карамастан, ул бик аек акыллы кыз, шуңа күрә мин ышанам Айсылуда бөтен бюджет та, әле бөтен акча да концерттан кергән, шулай дип сөйләгән идек интервьюзда. Әле дә шулай дип сөйләгән идем. Ну, әзгә алып тордым мин аны, нәрсән кире бирә башладым менә хәзер. Кыенмы сорап тору үзең эшләгән акчаны кызыңнан, Иркә? Юк, киресенчә, мин үземә бик акчаны туздырырга жәллим. Кеше сораса, мин кешегә иеп бирә алам, вообще жалко түгел. Ул мине ырша, син күбрәк үзеңә туздырырга тиеш дип, киресенчә әле ал моны, ал теген дип әйтеп тора. Әйбәт, нормаль. Тормышта Иркә менә кемнәрдер әйбәт, кеше өчен күбрәк бирә үзен, кеше өчен тырыша, кайгыра, нык итеп хәсрәтләнә. Сез ничек? Нинди кеше өчен? Якыннарыгыз өчен, мәсәлән, танышларыгыз өчен бер хәл булды ди. Алар сезгә шалтыратып сөйләделәр үзләренең бәла казаларын. Үзем аша үткәрәм. Бу минем бер карасаң минусымдадыр дип кабул итә башладым соңгы вакытта. Үземне онтып, кеше күңеленә кирип, аларга булышырга, ярдәм итәргә тырышып, сам иң мөһиме бит әле аны аңласа кеше. Рәхмәтле булсын. Рәхмәтле булса, аның бит әле күбесе рәхмәтле түгел, ул сине гаепле ясап калдырырга мөмкин. Шуңа күрә бу миңа калса минем бер әни әйтмешли, әзгенә наданлыкка да кирип ала торгандыр. Артыгы белән кай вакыт кеше өчен борчылам. Менә елыбыз үтеп китеп бара бит инде, әлхәмдүлилләh шөкер Иркә, чөнки ел азагында уздырыла Татар җыры фестивале. Әйтегез әле, менә шушы елда, 2023 елда сезнең тормышыгызга яхшы үзгәреш биргән иң күңелле танышу, очрашу кем белән булды, кайда булды? Яңа составым белән яшьләрне алдым һәм инде аларга карап менә шундый киемнәр киенә башладым һәм гомумән алар мине нидер бер яшьлек елларына алып кайта башладылар. Мин бик шатмын. Менә шундый уже күрәм, миңа бик якын күңеле белән, җаны белән якын булган коллективым. Искиткеч егетләрем, кызларым. Бу ел безнең бик күп кенә концертлар үтә. Мәсәлән, мин бу ел Санкт-Петербургта булдым. Беренче сольный концертым. Алар белән очрашуыма бик шат идем. Кая беренче тапкыр сольный концертларны куйдым гомумән тамашачы белән. Менә шундый күңелемә якын булган шундый мизгелләр бар. Яхшы. Иркәнең менә күңел давыллары белән, шатлыклары белән, хисләре белән бүлешә торган иң якын кешесе бүгенге көндә кем? Айсылу. Улы кызыгыз. Шулай бит. Без бик шатбыз. Сезнең әни белән кыз арасындагы шундый җылы мөнәсәбәтләр булсын. Ул бик мөһим, ул бик зур бәхет. Әйтегез, шуны коллективны һәр көн сайын интервью ала, и көн сайын аның яңа образы, каян акча җиткереп бетерә. Кредитный карта бар бит, Иркә. Шулай мине бик. Аннан банкетта эшлим дә, шу кредитный картамны каплыйм. Шун дөресен сөйлим. Она такая стильная, красивая. Иң мөһиме үзеңне үстерү өстендә эшлисең һәм инде озак еллар дәвам итсен. Мондый кешеләр бик күп түгел.
эшен нык ярата торган һәм инде бик зур рәхмәт шундый булганың өчен бик зур рәхмәт итәгатьле, тыйнак, акыллы шундый алып баручы дип әйтим әле мен. Бөтенесен карап барам. Вообще ана супер. Иркә, елгатасың бит хәзер мин бит интервьюмны дәвам итәргә тиешмен, әмма дә ләкин рәхмәтләремне әйтеп Иркәне озатабыз. Зур рәхмәт Иркә, үзеңнең шундый көчле урыныңны булдырдың татар эстрадасында һәм бу масштаблы проектта да сине без чиратта инде тагы да шушы чираттагы алтын барсың бит инде. Алуың белән тагы да котлыйбыз һәм киләсе елларда да көтәбез сине. Обязательно латлесе, когда исәнлектән аермасын, киләчәктә дә менә шундый матур фестивальләр яңгырап эшләп торсыннар. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, искиткеч, бик матур концерт. Рәхмәт сезгә дә, рәхмәт халкыма, барысына да бик зур рәхмәт. Коллектив сезгә тоже бик зур рәхмәт. Вы меня самые лучшие, молодцы. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Казан шәһәренең мэрының урынбасары Гүзәл Сәгыйтова шулай ук тамашачылар арасында утыра һәм инде без аның да фикерен белеп китәргә булдык. Беренчедән хәерле кичәр бәйрәм белән сезне. Сез мин беренче тапкыр татар җырында, ул ничек уят микән белмим, ләкин мин Башкортстанда вакытта әлбәттә карый идем эфирларны. Ул вакытта әле кассеталарда сатыла иде татар җыры. Менә ул вакытларны хәтерлим, аннан соң ниндидер шундый бушлык булды һәм менә бүген беренче тапкыр мин залдан карыйм татар җырын. Нинди бәя бирер идегез? Бәя төрле, җырчы төрлечә әлбәттә. Гомумән шундый яңа ел алдыннан әлбәттә күтәренке кәефтә, зал менә бик матур каршы ала. Җырчылар һәрберсе тырыша, һәрберсе эзләнә. Кемнәрдер дөрес эзләнә, кемнәргәдер әзрәк нәрсәдер әйтәсе килә, ләкин барыбер дә менә ниндидер дәрәҗәне тоталар. Теге бөтенләй аска төшеп бетмиләр. Бик тырышучылар теге киемнәре ягыннан да, җырлары ягыннан да, теге бөтен нәрсә гармониядә булганнар да бар. Аллага шөкер, алар шактый. Шуңа күрә татар җыры яшәсен, тамашачылар күп булсын һәм инде әлбәттә үссен. Венера Аитованы да әле очраттым, дусларым, тамашачылар арасында татар җыры фестивалендә. Венера, хәерле кичләр. Исәнез, хәерле кичләр. Сезгә бүген нинди дәрәҗәдә татар җыры сөйләп китегез әле безгә? Миңа бик ошый, миңа бик рәхәт, шул дәрәҗәдә сыйфатлы, яраткан җырларны ишетәбез. Яңа алдыннан шундый кечкенә генә бәйрәм, кечкенә түгел, зур бәйрәм була инде бу. Син минекә, мин синекә димәдең бит элгәре. Хөрмәтле дуслар, шулай ук алтын бар сынның дипломын лаеклы рәвештә тотып басып тора Татьяна Ефремова. Хәерле кичләр, Татьяна. Хәерле кичләр, арулармы? Бу нинди сүз булды бу арулармы? Хәлләрегез чикле? Арулармы? Бу керәшенчә исәнләшү. Ару гына торасызмы, хәлләрегез әйбәтме дигән сүз. Шулаймы? Минем үземә дә кызыклы булып китте әле. Тагын нинди шундый кызык сәер сүзләр бар икән ул сездә? Менә татарларда вчера кичә булса, бездә кенәген диләр. Менә шундый сүзләр дә бар бездә. Кенәген. Ярый. Кенәген кичә дулкынландыгызмы, Татьяна? Дөресен генә әйткәндә, менә хәзер яңа ел алдыннан шундый күп бәйрәм, шундый күп мәҗлесләр, борчылырга да өлгермәдем. Дөресен генә әйткәндә бик. Сезне еш чакыралармы тантаналарга, мәҗлесләргә чыгыш ясарга? Аллага шөкер, менә яшәле менә бер ай көн сайын эшләп торабыз, Аллага шөкер. Субханалла, димәк сезне яраталар, димәк сез кирәк дигән сүз шулай бит? Шулайдыр инде. Андый чакта йолдызлык ничектер шире кагылып китмиме сезгә? Ансы инде кешедән сорарга кирәк, белмим. Үзегез дә сизмисез? Ничектер сизергә дә, йолдыз булып йөрергә вакыт та юк монда эштә. Ярый. Гышлы эшегез күп булсын, Татьяна, без сезне котлыйбыз. Һәм татар җыры Татьяна Ефремованың күңелендә, тормышында нинди урынны ала? Менә мин бүген әйттем инде, 2-3 ел элек миңа татар җырында катнашасыңмы дисәләр, мин монда полный борчылып, теге каушап, нишләп бетермен дип килер идем. Ә менә бүгенге көндә чакыргач, мин инде теге үземне увереннарак тотам, тамашачыга бирерлек энергетикам бар. Теге бүген рәхәтләнеп җырладым, борчылмыйча менә. Һәм бу сезнең тормышыгызда беренче сыныгыз, беренче дипломыгыз, шулаймы? Әйе, татар җырыннан әйе бу. Беренче тапкыр ярасыңгысы булмасын, киләчәктә дә тырышып иҗат итсәгез, миңа калса сезне чакырып торырлар. Оештыру дәрәҗәсе бүген сезнең күзлектән чыкканда ничек? Мин татар җырында беренче тапкыр, шуңа күрә әле чагыштырырлык ниндидер әйберләр юк.
барысы да бик әйбәт, чөнки менә зур проектларга алынырга ул бик читен, бүтін теге вак әйберләрдән тора торган зур әйбер бөтенесен теге күреп бетерергә, эшләп бетерергә кирәк булдырганнар. Молодцы. Татар җыры фестивале гөрләп дәвам итә. Дуслар, Марат Яруллин үзенең төркеме белән чыгышын шул хәтлек матур итеп башкарды. Матурмы чынлап та? Марат, син үзең канәгать булдыңмы бүген Татар җыры фестивалендә? Чыгышың белән. Әйтә алмыйм, теге тамашачыларга ничек әйтергә виднее. Сиңа комфортно булдымы сәхнәдә бүген? В целом әйбәт иде. Бераз теге бүген вакыт җитмәде нигә? Кабатларга репетициягә? Юк, инде шул саундчекка инде, но в целом барысы да әйбәт иде. Ну, тамашачылардан сорарга кирәк иде иң беренчедән. В целом теге русча әйтүче кайфанули. Син шул кайф өчен эшләп йөрисеңме? Акча булсын дип эшләп йөрисеңме? Барысы өчен дә. Иң беренчедән теге күңел тыныч булсын өчен, чтобы ничек әйтергә инде. Иҗат бит инде ул беренче урында. Акчасы да кирәк инде, акчасы булмый инде. Акчаны шутларга өйрәндеңме соң әле, Марат? Мин дә акча түгел, әнә. Вот җойлылар булар. Иркә кызында ди, Марат абысында. Вообще белмим, күп бак. Ничек белмисең? Синең картаңда. Менә картаңда акча юкмы? Менә хәзер сиңа так. Белмим, бардыр инде теге. Бирмәм, паспортны да алып куйды миннән. Ну, сез бергә яшисезме ди? Юк. Шутларга өйрәндеңме дип сорасагыз, мен шут дип беләйдем инде аны. Шуңа күрә проблем юк. Ринат, алайса Маратка акчаны шандырып булмыймы? Ник бүтән керемнәр сездә соң алайса? Ышандырып, юк, ничек булмасын. Була ышандырып, менә теге тәртибе шулайрак булырга тиешле бит инде. Бу ике кеше дә булырга тиеш. Мин дә иҗат анарда акча. Иҗатны да акчасы эшләп булды бит. Һәрбер җир яздырган саен, абый, фәлән сум акча җибәр дип утырмыйсың бит инде, Марат. Ну нишләргә инде? Утырасың. Кая барасың, акча миндә булгач. Марат, бу баналь сорау семинардан туйгансыңдыр инде. Булай да яратып бетермәгән Роза Хайруллина шул сорауны бирә. Әле юкмысың әле? Тирә-юньдә шаткан кыз. Ну, пока өйләнмим, өйләнер. Бар инде, әйме? Ну, өйләнмим, пока что өйләнмим. Нишләп шул хәтле куркасың әле? Юк, куркмыйм. Әле вакыты җитсен. Мин гомумән бер интервьюда Мин менә хочу теге максимально теге менә кайш как ну ничек дотерплю менә шул максимально хочу. Мин дә сиңа киңәш бирәм. Ашыкма, Марат. Конечно, вообще. Ирекле тормыш бары рәхәтрәк тор. Кирәкми. Бер 25 елың бар әле, кайгырма. Нормально. Марат, шулай бер интервьюңда ишетеп калган идем. Син телисең киләчәктә өй, эт, аннан гына хатын. Әле бер тәртип үзгәрмәдеме? Инде алдан булсын хатын, аннары өй, аннары эт булсындыр инде нәвәшләр. Үзгәргән урыннары. Силем, алай булса да, булай булса да әйбәт. Неплохо. Алайга да әйбәт, булайга да әйбәт. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда минем һәм сезнең бик яраткан җырлы дуэтыгыз Мирзаяновлар. Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова һәм Алмаз Мирзаянов. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән, чын күңелдән бүген бөтен татар халкы өчен зур бәйрәм, зур фестиваль. Татар җыры фестивале моны инде без бу бәйрәмгә 1 ел алдан әзерләнәбез дисәк дөрес булыр. Әмма бүген шуны кадәр каушатты. Икенче куплетында менә ничә 2 ел буе җырлаган җырыбызның сүзләрен оныттык. Менә бездә дә глюклар булып ала икән. Икебезнең 1 юллы булып алды. Шундый менә шул кадәр дулкынлану. Дулкынлану шуны кадәр көчле, хәтта менә сүзләр дә инде менә ятланып беткән сүзләр дә онытылып китә. Әмма без үз тавышыбызга чыгып җырладык. Иң мөһиме шул. Иң мөһиме шул чын бар. Тере тавыш, җанлы чыгыш бит ул, әйме Алмаз. Халык Азат Фазлыев кына гаепле. Ул башлап җибәрде, ул да сүзләрен бутады. Иң беренче җырда ул ялгышты да, яннан соң миңа җыр алдыннан килеп сүзләрен онытма дип әйтә киткән иде. Шуннан гына күрәм. Азат Фазлыев Гел шулай теге полностью уверенный чыккан вакытта сүзләр онытылып китә. Ярат, без аның турында түгел, без Татар җыр фестивалендә оештыручыларга һәм инде менә шунда сәхнә артында булган кешеләрнең һәммәсенә дә бик зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Зөлфирә Шайдуллина шулай ук бит әле ул безнең кызганча каршы безнең арабыздан вакытсыз киткән Резида Шарафиеваның якты истәлегенә багышланган матур номерда да үзенең чыгышын матур итеп башкарды. Без инде Алина, Алия һәм Илмир белән чыгып киттек. Син инде икенче чыгышыңа әзерләнә диделәр, шуңа күрә без сине борчып тормадык. Сиңа кайсы җырның кайсы куплеты туры килде, Зөлфирә? Югыз мәмәтем, мин синең бәхетең, соң димәлегә соң түгел.
Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызым син бүген дип җырладым. Шушы җырны җырлаган вакытта кастаннарым чыкты, чөнки Реза Пашарафиева белән без бик тыгыз элемтәдә аралашып сөйләшеп торайык. Менә башка артистлардан ул нәрсә белән аерылмалы булып тора иде. Ул бер кашында бер кемдә сөйләшмәде, бернинди гайбәт сатмады. Безнең менә әле алдагы интервьюда әйтеп киттем. Фирза Раба Муртазиның концертына барган идек 12 сәгать поездда Мәскәүгә. Шунда ул менә бер тамчы начар сүз әйтмәгән мәрхүмкәем. Һәр вакыт үзенең төпле матур киңәшләрен бирә торган, һәр вакыт көтәненке кәефтә, һәр вакытта формада, һәр вакытта да ничек дип әйтим. Зур телле, үзенә генә хас тавышлы Реза Пашарафиева. Рухы шат булсын. Рухы шат Бик булсын. зур рәхмәт. Мине дә менә аны искә алучы итеп, ичмасам бер генә куплетым булса да, җырларга рөхсәт итүләре өчен. Реза апабызның урыннары җәннәттә булсын. Амин. Татар җыры фестиваленең алыштыргысыз алып баручысы Гөлназ Сафарова, Татарстанның атказанган артисты. Минем янәшәмдә Гөлназ, сәлам. Сәлем, сәлем. Менә сине шушылай фотога төшкән мизгелдә генә тутып алдым. Ничек сиңа концерт бүген? Әлбәттә, мин теге сценарий авторы буларак, алып баручы буларак һәм сәхнә арты кухнясын күргән кеше буларак, мин җитешсезлекләрен хәзер башымда менә баскыч теге пункт үземә бүлә башладым. Так, беренчесенә булай булмады, тегеләй булмады. Ләкин мин инде әлбәттә камерага әйтмим, чөнки тамашачы бу җитешсезлекләрне күрмәгәндер дип уйлыйм. Ләкин безгә оештыручылар буларак, сценарий авторы буларак һәм алып баручылар буларак, мин моны киләсе фестивальдә кабатланмасын өчен бүтән тырышлыгымны куячакмын. Рәхмәт, рәхмәт. Насыйп булсын, уңышлы гына киләсе фестивальләргә дә әзерләнергә. Гөлназ, үзең үстендә нинди эшләр алып бардың шу фестивальгә, сәхнәгә чыгыр өчен? Менә иң беренче, әлбәттә инде теге сөйләм теле, анда тагын инде сценарий ягыннан килеп кызыклы мәгълүматлар табу, эзләү һәм аларны әйтеп тә тормыйм инде, алар булды да булды, алар теге һәр даим эшләнә торган база дип әйтик инде. Ләкин иң зур эш, мин 2 атнада 3 килограммга ябыктым шушы фестиваль өчен. Чөнки хәтерләсәгез, моннан 3 атна элек булган иде Татар җыры фестивале Уфада. Һәм мин анда күлмәгемә шунда кичкенә генә проблема килеп чыккан, көчкә сыйган идем. Мин уйладым, чөнки мин бит тырышсам булдыра алам дип. Спортзал, ашау өстендә эшләү һәм менә -3 килограмм, әлхәмдүлилләх, шөкер. Безнең күзгә күренми дә инде Гөлназның ничек туланып китү миңа калса, сез һәр вакыт шундый буегыз, беренчедән сезнең отышлы, табигатьтән бик озын буй һәм тулланганыгызны бер дә сизмәдек. Бик зур, үкчә бик озын, әйе. Ну, үзеңә сизелә бит ул шаңкрай. Мин алардан кутылдым һәм мин күпкә җиңелрәк. Һәм быелгы образларыңа тукталып китәсем килә, Гөлназ. Нык матур. Нык, беренчесе дә, икенчесе дә нык матур. Бәяләрен үзең генә беләсеңдер инде. Бәяләрен мин ярадым теге бәяләрне әйтергә, шуның хәтле, моның хәтле теге мактанган кебек дип әйтимме соң инде. Ул бәядә генә түгел, эш менә бу кул эше һәрберсе, һәр кайсы. Менә минем белән бүген кич дәвамында Фара, ул моны төннәр утырып текте, ул кыз бала, ул дизайнер, яшь дизайнер, бик талантлы, бик ихлас кыз һәм ул моны күңел җылысын биреп текте, эшләде бөтен булмышы белән. Аңа мең рәхмәтле. Минемчә бу бернинди акчалар белән бәяләп бетермәслек кеше тырышлыгы, кул эше. Һәм карап туймаслык матур образлар килеп чыккан, нык матур. Без инде башкалардан аерылып торырга тырыштык. Без һәр вакыт миндер уйлап чыгарга тырышам. Әйдә болай эшләбез. Экспериментларга мин һәр вакыт әзер. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Шарапҗан Рамил Шарапов үзе басып тора. Беренче тапкыр лаеклы татар җырысының һәм дипломын кулында тотып. Хәерле кичәләр, Рамил, котлыйбыз сине. Рәхмәт, Роза, привет. Сине Шарапҗан дип сөйләшә кирәк инде әлеге мизгелдә. Шулай бит? Дөресрәге шулай булачак. Мин Рамил Шарапов буларак та мин Рамил булып сөйләшим әле. Тамакларым утырып бетә алайса. Рамил, сиңа карыйм да миңа бераз теге кызык та, күңелле дә шушындай якты матур костюмнарың. Бу гомумән костюм нәрсә аңлата? Булма. Бер истәк ала торган кеше булырга тиеш бит инде ул сәхнәдә. Минемчә хәзерге сәхнәдә неординарный булырга тиешбез. Кабатланмый торган, мин үз юлымны таптым дисәм дә дөрес булыр. Менә кабатланмыйча, кем нәрсә сөйләсә дә, кем нәрсә шәйнәсә дә, мин үземнең юлымнан тайпылмыйм, үз стилемне булдырып, халкыма хезмәт итәм. Әфәрин. Бүгенге фестивальдә башкарган җырың нәрсә турында булды? Җәйме? Җәмилә? Бу Җәмил бөтен Татарстан, Рәсәй җәмиләләренә багышланган, Башкортстан җәмиләләренә Татарстанда. Всем җәмиләшкам привет. И шушы җыр хит булу сәбәпле җәй буена шушы җыр мине татар җырына алып килде.
Мен беренчедән зур рәхмәтем авторларга Илдар Ямалиев көе һәм сүзләре, Давилян аранжировкасы без команда белән булдырдык. Менә шушы татар җыры проектында беренче тапкыр катнашуының нәрсәсе иң авыры булды? Ничек килеп җиттең дип мин сорауны яңгыратасым килгән. Син инде бер өлешенә җавап бирдең. Иң авыры нәрсә булды? Татар җырынамы? Килепләгүеңә. Беләсезме, мин театрдан киткәч иҗат итә башлауыма, үземә иҗат итә башлаган 10 ел, 15нче елда театрдан киттем мен, бәлкем 14-дәдер, 11 ел килдем дисәм дә дөрес булыр. Менә шушы татар җыры мин Казанга күченеп килгәч, Рамил Шараповны аның кадәр белмәгән, тамашачысы йөрмәгән вакытта миңа шушы татар җырын биргән булсалар, моның кадере аның кадәр булмасы, аның дәрәҗәсе аның кадәр булмасы, аны алып кына халык сине яратмаса, өйдә генә ятып, аның ни кадере бар. Менә һәрбер әйбер үз вакытлыча мин әйтәм бит, театрдан киткәч бер утырып елаганым да булды, дөрес юлда барам микән мин, нишләргә икән миңа коронавирус булды, Шарапҗан килеп чыкты, иҗат әкертегенә туктамадык, бардык, менә 10-11 ел дәверендә шушы әйбергә килү иң тәмлесе хәзер. Тамашачы да, әлхәмдүлилләһ шөкер, артып тора, йөреп тора, командам бар, һәм инде җырлар да хиткә әйләнеп бара. Һәм инде шушы вакытта шушындый дәрәҗәле сын бирелүе вакытлычадыр дип уйлыйм. Чөнки Ходай Тәгалә һәрбер әйберне үз вакыты белән җибәрә икән. Сабырлык һәм эшләү кирәк үз өстендә. Бик матур фикерләр, һәрвакыт тирән мәгънәле эчтәлекле фикерләр ишеттек без Рамил Шараповтан һәм шулай ук яңа елга багышлап та әле хит җыры дип әйтәсем килә. Син шул хәтле матур иҗат иткәнсең, бер генә куплетын җырлап күрсәтәләр, Рамил. Яңа ел, от души булсын бу ел, салкындыйып күрекма, мы танцуем до утра. И Рамилнең шундый корона движениесе аяклары белән дә сәхнәдән чыгыш ясаганын берәр күрерсез әле. Анда син шундый матур күнегү өстәп менә. Бу җилләтә торган күнегү бу. Кышмы, җәйме, җилли. Ярый, Рамил, без сине яратып хөрмәт итеп узатабыз. Рәхмәт булганың өчен, рәхмәт иҗатың өчен. Татар җыры фестивале гөрләп дәвам итә, дусларым. Гөлназ Асаева минем янәшәмдә басып тора. Мин беләсезме, аңа менә карыйм да аның матурлыгыннан, аның чибәрлегеннән шундый үземнең күңелем тулылана. Гөлназ, хәерле кичләр, бәйрәмең белән котлыйбыз сине. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, Башкортстан. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Рәза. Икенче сының татар җырында шулай бит? 4-нче. Гафу итегез, менә бит 4-нче тапкыр Гөлназ Асаева үзенең лаеклы сынын ала һәм дипломын. Нинди хисләр кичерәсең, Гөлназ? Шундый яхшы хисләр дөресен генә әйткәндә, чөнки менә шушындый әйберләр ул тулыланып торырга тиештер, миңа калса һәрбер артистта. Менә бу безнең өчен бит инде ул тарих. Менә бер 70-80 яшьләрдә менә шул сыннарны тотып, үзебезнең оныкларга сөйләргә ятсын дип, менә шундый теләк белән алам мин бу сыннарны. Һәм киләчәктә дә бу сыннар әле синең күңелеңне, синең иҗатыңны тулыландырып торсыннар. Гөлназ, мин бит бүген шундый бер хәбәр ишеттем. Син бит бүген татар җырына килгәндә биючеңне онытып калдыргансың. Шул. Нишләп син кеше тиклем кешене онытып йөрисең, Гөлназ Асаева? Сәбәпләре нәрсәдә? Дөресен генә әйткәндә, без кичә иртән генә кайтып җиттек, иртәнге 5-6ларда гына Уфадан үзебездән. Шуннан йокы туймады. Бүген иртән унда киттек уже ТО эшләтергә машинага, әйме йокы туймаган. Теге мин йокы туймаса вообще бер нәрсә дә теге. Хәтеремдә дә юк. Оказывается, биючем минем икрындагы кибеттә генә торган. Мин утырганмын да чыгып киткәнмен инде. Рудигымны тотканмын. Шулай була инде ул кайвакыт. Рудик безнең белән килеп җитте бераз юлны. Шулай мәнне, я тукаем беләләр икән бит. Синнән ачыламай ни, бу шулай битте. Бу бит инде була торган хәлләр, синең белән түгел, безнең белән дә ярый. Вилли белән хәлләр ничек ул, Гөлназ? Башымны әйләндерделәр бит инде. Аерылалар дипме? Әле ничек, нинди этаптасыз? Теге дөресен генә әйткәндә, менә шундый шәшкә кебек әйбит, алма кисәге кебек хатынны нормальный ир бирәмесең инде икенче кешегә? Нормальный инде все. Вилли да матур бит, шибәр синең белән яшәгәч бит әле аның буйсыны да матурлан, шундый бит привлекательный бит инде хәзер. Син дә бирмәссең инде башкаларга? Алай теге, андый уйлар бик килми теге башкаларга бирергә дигән. Миңа калса теге үзеңдә торып торсын инде ул. Торып торсын ди әле ул. Торсын түгел инде. Менә шул телкәемне үземдә булсын, мин анарда булыйм, теге балабызда бар. Менә мин дөресен генә әйткәндә шулай сөйләүләре белән әйбит бу теге ничек кенә сәер теге аңлашылмасын. Бигрәк әйбәт начар итеп сөйләсеннәр дип Гөлбезне менә булар бигрәк начар яши икән, бигрәк начар торалар икән дип, чөнки андыйларга күз тими һәм алар озак яшәячәкләр. Менә Аксинкәй дә Күксинкәй булып йөргәннәр әйме, ой, булар бигрәк бәхетле икән дип карыйсың да
аннан оказывается анда шул хәтле күп проблемалар бар. Шуңа күрә күз тимәсен, бик начар яшибез, теге ни ул хәтле аксинкә күксинкә яшәмибез, күз тимәсен өчен шулай дип әйтеп йөрибез. Ярый. Күз тимәсен, Гөлназ Асаева һәм Виллига синең фамилияң ничек соң әле ул хәзер паспортта? Асаева. Син Мин бер кашан да үзгәртмәдем фамилиямны. Үзгәртмәйчәсең дәме? Юк, бер кашан да. Ато мин сезнең уртак фамилиягызны әйтим әле яңгыратыйм дип бәхетләр генә телим. Виллига, Гөлназга матур парсы чынлап та инде парк канатасында үстерергә насыйп булсын сезгә мәхәббәт җимешегезне, динәне һәм башка җимешләрегезне дә булдырып. Шуңа күрә Гөлназ Асаева Татар җыры фестивалендә булды безнең белән һәм сезнең белән дуслар. Рәхмәт. Кызлар, фикерләрегез белән уртаклашыгыз әле. Бүген Татар җыры фестивале нинди дәрәҗәдә сезнең өчен? Татар җыры әлбәттә үзенең иң бөек дәрәҗәләрен яулагандыр дип уйлыйм, чөнки һәрбер җырчы үзенең иң матур җырларын алып килгән. Күңелләребезне тетрәндереп, илһамландырып, безгә, милләтебезгә канат өсти. Һәм дә шул момент бик охшады. Резида Шарафиевна искә алу. Кеше китә җыры кала диләр. Шулай итеп аның җырын искә алып, 4 җырчыбыз матур итеп, аның истәлегенә, аның рухына матур итеп җыр җырлады. Шул вакытта аның әнисе дә чакырылган. Әлбәттә, әз генә балавызда сыгып алды, күз яшьләре килде. Шушындый проектлар безнең халкыбызга, безнең татар теленә, татар милләтенә, татар җырына мәхәббәт уята. Безне канатландыра һәм дә инде безгә рухи көч бирә. Шуның өчен мин бик бәхетле, бик шатмын. Беренче татар җырына Себердән, Ерак Себердән килеп кунак булып караган булсам, хәзер инде Казаныбызга гашык булып, Казаныбызда яшәп, үзебезнең мәркәзебездә бәхетле булып килеп каравым белән мин бик бәхетлемен. Хөрмәтле тамашачылар, менә шундый матур, ялкынлы мизгелләрдә Татар җыры фестиваленең 26-нчы концерты тамамланды. Төгәл бер генә атнага сау булашам Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Үзегезне саклагыз, яратыгыз. Татар җыр сәнгатенә һәрвакыт күңелләрегез тартылып, омтылып яшәсен.